Кайдадыр урман дисәң, урман түгел, кыр дисәң, кыр түгел. Бер урында бик күп егетләр җыелганнар икән дә. Һәр кайсы үзенә берәр йолдыз алганнар икән. Син дә шул арада үзеңә йолдыз сайлагансың ди. Минем дә йолдызым бар икән. Мәгъдүм дә сайлаган. Менә кинәт аждаһа төсле бер нәрсә сызгырды да йолдызларны сүндерә башладылар. Минем йолдызым да сүнде, Мәгъдүмнең дә, синең йолдыз да сүнде. Тагын бик күп егетләрнең йолдызлары сүнеп, күк йөзе корымлы кара таба төсле караңгыланып, каралып калды.